Burunғы Сөмбір төбәгенең данлыклы Ертуган авылы турында китап язарга берничә тапкыр омтылып карыйлар, ләкин башлап йөрүче, әйдәп баручы булмагач, бу эш сүздә генә кала. Өлкәнең татар автономиясе рәисе урынбасары Рифкат ага Ахмәдулов 2 ел элек Ертуганга барып авыл җыены уздыра. Һәм эш шуннан башланып китә дә инде. Сезнең авылдашларыгыз белән җиңеп чыктык. 60-тан артык автор бу китапның, 60-тан артык, 80-нән артык биография, ничә йөз фотография. Ул 20-нче гасырның авылның тарихы, кешеләр тарихы, гаиләләр тарихы, колхоз тарихы, мәктәп тарихы. Ертуганлылар китапка материал туплауны бастыруны җирле крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Нурия Сөләймановага, лаеклы ялдагы укытучы Нәҗибә Әбсәләмова белән авыл старосты Розалия Мифтахетдиновага йөклиләр. Акчасын һәр йорттан җыялар, читтәге авылдашлар да ярдәм итә. Без инде ул хыял белән күптәннән яшәдек инде, янып яшәдек. Biz Nur Muhammetova Наджия апа белән дә пробы төтеп карадык, мөрәҗәгать иттек үзебезнең авылдашларга, еракта торучыларга, милләттәшләребезгә. Берсе дә алай каршы булмадылар. Бөтенесе рәхмәт бик зур булыштылар. Кай вакытта уй килә, неужели авыл бетәр дип, моны без эшләмәсәк аны кем эшләр дип уйлыйбыз. Төбәкчеләр инде краеведлар, алар соңгы вакытта бик активлаштылар. Шуның өчен караганда менә Көнүнә дип әйтергә була, һәр көн 1-2 китап чыгып тора, Татарстанда һәм төбәкләрдә. 2 ел дигәндә йорттан йортка йөреп, Ертуган авылы турындагы китапка байтак материал җыела, архивлардан документлар алына. Башта берничә тапкыр авылда, аннары Ульяновскида редколлегия утырышлары уза. Китапка кушымталар өстәле, музей архив документлардан алынган фотолар, карта, схемалар куела. Шулай итеп, быел җәй башында китапның кулъязмасы өлкә типографиясенә тапшырыла. Хәзер без өлкәбезнең данлыклы һәм тарихи типографиясенә басып торабыз. Әлеге типография 1995 елда birinci тапкыр татар телендә Сөмбер язар дигән китап басып чыккан иде. Бүген исә Ульяновск өлкәсендәге чираттагы татар авылы, Искемайны районы Ертуган авылы турында Ертуган минем туган ягым дигән китап басыла. Сүздә юк, авторлар китапның байтак өлешен данлыклы авылдашлары Габделҗаппар Кандалыйга багышлаганнар. Һәм анда аның шигырьләренә дә зур урын бирелә. Төрле елларда төшерелгән, дистәләгән гаиләдә сакланып калган йөзләрчә фоторәсем куела. Әлеге кичкенә генә Ертуган авылының зур гына китап чыгаруы әлбәттә зур шатлык, зур сөенеч. Һәм бүгенге очрашуда, бүгенге китап бәйрәмендә, бүгенге вакыйгада әлбәттә Ертуган авылының тарихына, Искемай районы, Ульяновск өлкәсе тарихына, Ульяновск төбәге татарлары тарихына һәм гомумән татар халкы тарихына матур бер сәхифә булып язылачак. Менә бүген авылдашларның уртак хезмәт җимеше китап укучылар кулына барып иреште. Фикер тәкъдимнәр дә бар. Ул мөселман китаплары булгачтан дога кирәк иде. Дога да язып ибәргән идем мин, доганы кертмәгәннәр. Бу беренчесе. Икенчесе, бөтен халык бетермәде әле. Мин уйлыйм инде тагын бер китап чыгарырга, ләкин әгәр финанслар позволяет итсә, безнең авылның бу авылның историясе яисә тарихы бик зур да. Тагын нәрсә, мин инде анда үземнең җиде бабамны күрсәтергә тырыштым. Китап бәйрәменә тирә күрше авыллардан гына түгел, Татарстаннан да төбәк тарихы белән кызыксынучылар килгән иде. Күптәннән кызыксына идек. Һәм бик тә күрәсебез килде. Менә шушы кызыксыну татарларның кайда гына яшәсәләр дә үзенең халкына тугры калуы безне шушы Ульян өлкәсенә китерде. Бүген Югарстанда яшәүче Салихҗан абый Сабитов туган авылы Ертуганнан 40 ел элек киткән була. Бик сагындыра. Яшь вакытта ла юк түгел иде, хәзер бик тә сагындыра. Сирәк булса да кайтам елга бер. Мәдәният йортында китап бәйрәме тәмамлангач, күп еллар элек Ертуганнан киткән авылдашлар да, кайткан кунаклар да татарның дөньяви шигъриятенә нигез салучы, заманында авылда мулла хезмәтен алып барган якташлары Габделҗаппар Кандалый каберенә барып, аның рухына багышлап дога укыдылар. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.